Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга койбер темалар турында. Инвалидлар гигиена чараларын алмыйлар, подгузникларны кайчан тапшыра башлыйлар. Балалар иминлеге куркыныч астында, Гвардейска урамында мектеп янында ясалма киртә юк. Безнең заман яшьләр конкурсына гаризалар кабул ителә, җиңүчегә нинди бүләк тапшырачаклар. Татарстанда яшәүче 25 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда коронавирусның тагын яңа очрагы теркәлмәгән. Бу соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 25 сентябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 7112 очрагы теркәлде. Аларның 6005-е терелгән, 6-сы узган тәүлектә. Чаллы мәктәпләрендә туклану мәсьәләсе буенча кайнар линия эшли. Моны кулланучылар хокукларын яклау һәм кеше иминлеге өлкәсендә күзәтчелек буенча федераль хезмәт вәкилләре оештыра. Шәһәрдәшләребездән шалтыратуларны Роспотребнадзорның бердәм консультация үзәге тәүлек буе кабул итә. Шулай ук Роспотребнадзорның Чаллы территориаль бүлегендә 9-дан 4-кә кадәр шалтыратып була. Кайнар линияга 5 октябрьгә кадәр мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Чаллы башкарма комитеты Сити менеджер урынбасары финанслар идарәчесе башлыгы вазифасына конкурс игълан итте. Башта анда хәзерге шәһәр мэры урынбасары Ирина Сагыйдуллина эшләде. Билгеләнүчегә 42-дән 52 мең сумга кадәр хезмәт хакы нормага салынмаган эш көне вәгъдә ителә. Эшнең 20% вакыты командировкаларыннан торачак. Дәгъвачыга карата таләпләр дәүләт хезмәтендә кимендә 2 ел, шулай ук белгечлек буенча 4 елдан да ким булмаган мәҗбүри стаж. Югары белем, документлар 25 сентябрьдән 14 октябрьгә кадәр кабул ителәчәк. Яздан беренче төркем инвалид өчен гигиена чараларын алмыйбыз. Чаллы ТВ телекомпаниясының кайнар элемтәсенә ярдәм сорап Идая Султанова мөрәҗәгать итте. Шәһәрдәшебез сүзләренә караганда, ул ярты елдан артык ятучы ана өчен памперслар сатып алырга мәҗбүр. ФСС-ка мөрәҗәгать итү нәтиҗә бирми. Ни өчен социаль иминiyet фонды инвалидларны гигиена чаралары белән вакытында тәэмин итми? Урынга безнең төшерү төркеме чыкты. Идая Султанова 38 ел дәвамында беренче төркем инвалид булган әнисен карый. 85 яшьлек хатын кыз инде 2 елдан артык постельдә ята. Шуңа күрә гигиена чараларына мохтаҗ. Әмма кызы сүзләренә караганда памперсларны алар яздан ук алмаган. И вот она слегла совсем 2 года тому назад. И вот мы оформили памперсы, все это сделали. Это было очень проблематично, чтобы оформлять, но все-таки добились, мы оформили эти памперсы. И вот уже 2 квартала мы памперсы ни одного не получаем. Хәлгә ачыклык кертер өчен без социаль яклау фондына мөрәҗәгать иттек. Анда безгә гигиена чаралары белән тәэмин итү сатуларның булмавы аркасында килеп чыккан дип аңлаттылар. Чөнки тендерда бер генә дә тәэмин итүче дә катнашмаган. Яңа аукционда 17 сентябрьдә өлкәннәр подгузникларны тәэмин итүгә дәүләт контракты төзелде. Шушы көннәрдә Сония Комал кызына гигиена чараларын тапшырырга тиешләр. Памперслар белән тәэмин итү буенча яки башка сораулар буенча шәһәрдәшләр 8967 363 0739 телефон номеры буенча мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Балаларыбызның иминлеге өчен борчылабыз. Безнең телекомпанияның кайнар элемтәсенә Сидоровка бистәсендә яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Аларның сүзләренә караганда, белем бирү учреждениесе урнашкан урамда җәяүлеләр юлы бар, әмма юлны чыгу куркыныч. Сәбәпләрен безнең төшерү төркеме ачыклады. Әлфия Захарова эшенә Гвардия урамы аша бара. Чаллылы билгеләп үткәнчә, шәһәр читендәге әлеге юл участогы бик җанлы. Машиналар еш кына зур тизлек белән бара. Элек монда ясалма тигезсезлекләр булса, бүгенге көндә машина йөртүчеләр аларны сизмиде. Это, по-моему, всей нашей Сидоровки проблема. Тем более здесь школа, садик. Здесь дети в основном сами ходят и в школу уж, в садик ведут. Поэтому здесь необходимо. Но бывало, что ребят или чуть не сбивало школьников. Но бывает, что заигрываются ребята. Но водители не всегда внимательны.
прям бывает, что на скорости пролетают. Юл кертелерінің бейіклігі стандарт бойынша 7 сантиметрдан артмасқан, ұзынлығы машиналар йөрүлешінің кеңлігіне туры келерге тиеш. Әмма биредә стандартларға ерағалы. Халекетлер куркынычын кимету үшін эшләнгән құрылманың юкка чыгуы халыкта ачуы ята. Меня вот всегда ужасает, да, вот что-то делают, да. Вот дорога, ну посмотрите, что делается, да. И никто ничего не переделывает, никто за этим не следит, это ж неправильно, это ж нарушение. Юхиди мәгълүматларына караганда, Чаллыда быел гына да 54 җәяүле юл транспорт һәлакәтендә зыян күргән. Шуларның 15-е балалар. Гвардия урамында ясалма тигезсезлекне тиешле кыяфәткә китерерләрме? Комсомол районы администрациясендә тиешле гариза рәсмиләштерелде һәм транссигнал предприятиесенә җибәрелде дип хәбәр иттеләр. Шушы көннәрдә Гвардейская урамында яңа ясалма тигезсезлек урнаштырылачак. Елена Кириллова, Диана Малярова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Малай кешенең җәрәхәт алу очрагы буенча җинаять эше кузгатылды. Чаллының тикшерү бүлеге балалар майданчыгында уйнаганда җәрәхәт алган малай турында җинаять эше кузгатты. Татарстан буенча тикшерү идарәсе матбугат хезмәте хәбәр иткәнчә, кирәкле экспертизаларны билгеләү мәсьәләсе хәл ителә. Җинаять эше 238 маддәсенең 1-нче өлеше буенча кузгатылган. Мәгълүматларга күз салганда, уен вакытында бала тиешенчә беркетелмичә аркылыга бәрелеп егылган. 12 яшьлек малай ябык кул сынуы алган. Күзәтчелек ведомство күрсәткәнчә, идарәче компания уен майданчыгын даими тикшереп, җитешсезлекләрне вакытында ачыкламаган. Татарстанда 8-нче тапкыр үткәрелә торган «Наше время» безнең заман эшче яшьләр иҗаты ачык республика телевизион фестивалендә катнашу өчен гаризалар кабул итәләр. Фестивальгә гаризаны 25 сентябрьдән да соңга калмыйча онлайн режимда бирергә кирәк. Элегрәк катнашучыларның яше 41 белән чикләнгән булса, быел фестивальдә 35 яшьтән 45 яшьтәгеләр дә катнаша алачак. Фестиваль җиңүчеләре һәм лауреатлары кубоклар, дипломлар, исәлекле бүләкләр, акчалата премияләр белән бүләкләнәчәк. Фестивальнең гран-при иясе диплом, Татарстан Республикасы президентының күчмә кубогы һәм акчалата премия алачак. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Центр восстановительной медицины. Восстановление после замены суставов, травм, инсульта. Прием невролога, ортопеда. Телефон 78 09 35.